Салют, иптешлер! Сіз Қобаттан ТМТV каналында. Сіздің білен Қобаттан мен, Зиля Сәбитова. Әм біз бүгін ешілік Салют, иптешлер! Сіз Қобаттан ТМТV каналында. Сіздің білен Қобаттан мен, Зиля Сәбитова. Әм біз бүгін ешілік тауышы тапшыруында болған клипларыны барлап, аларны түрлі басқышларға орнаштырырбыз. Телевизорның тауышын отыра қошып, менің білен рәхім етіңіз. Тіке тапшыруны тіке жыршы ашып жіберге тиеш. Шуңа күрә ұзын сөздің қысқасы қоршалығыз. 11-ші басқышта бұл атнада тіке Валерий Назаров. Телефонда синең шитти дауыс, эш бетмей күрешүләр сирәк. Эшләрне ташладым да очтым, яннарыңа мине көткән йөрәк. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик көткән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган сайын кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Байлык бер көн аңа алданма, авырлыкта ир бул зарланма. Әйткәннәрең үрнәк сынауларда, киңәшләрең җавап сорауларда. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик көткән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган сайын кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачкычлары. Яхшы кеше булсын иде дие, тәрбияләп үстергән улын. Омтыламын, тырышамын әти, булыр өчен синең горурлыгың. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик көткән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган сайын кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачкычлары. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик көткән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган сайын кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачкычлары.
Узган атнаның жеңүчесе бу атнада 10-нчы баскычта. Ничек шулай килеп чыга аласың ул дисәгез, исегезгә төшерәм. Урыннарны бары тик сез хәл итәсез. Шуңа күрә барлык клипларны игътибар белән карап барыгыз. Сезне Илдар Идиатуллинга тапшырам. Ике йөрәк бергә типсә, бәхет өчен шул җитә. Тылсым булган бу хисләрне саклау кирәк ничек тә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Әгәр ярату булмаса, мәхәббәт ерак китә. Бер-береңнән аерылу күңелләрне ут итә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Клипта яшеллек булса, сәгатьләр буе карарга әзермен. Киләсе клипта яшел агачлар, яшел чирәм дә бар. Шуңа күрә әйтеп куям, киләсе клипны мин бик хисләнеп караячакмын. Каршы алыгыз 9-нчы баскычта Римма Сафиуллина. Әллә кайдан чыктың юлларыма, татлы уйлар булып уралдың, бәхет
шақырып тұра. Бақыт тауы шақырып тұра. 8-нче орын бу атнада хит-парадка күптән түгел килеп кергән Радикка китә. Ул һәр атна саен әкрен генә өскә таба менеп килә. Бик тиздән беренче эшлеккә дә эләгәсенә бер дә шикләнмим. Каршы алыгыз, Радик Галиев. Düşürmekçi күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Яшигелли дөньяларның кадер-кәйләрен белеп, дөнья ямын күреп яшик, бергә елмаеп көлеп. Düşürmekçi күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Düşürmekçi күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Сез булмык һәм сезләргә сәлам бирик дусларга. Хәерле юл теләп калыйк күзем киткән кошларга. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Яшигелли дөнья матур, дуслык кадерен белеп, дус туганга саулык теләп, бергә елмаеп көлеп. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Җиденче урынны бу атнада башкалардан аерылып торучы җырчы яулады. Аның клиплары гел юмор белән бергә атлый, образлары артыннан да күзәтергә бик кызык. Сөйләп тормыйм, үзегез карап үтегез. 7нче урында Илнур Юламанов. Шынлап яратмаш, яратам деп миңа сайрадың. Ялгыштырма, язмыштырма, әллә башкаларны сайладың. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Укта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Мине бирешер дип уйладылар,
Ятлар кірді біздің араға Қысылалардың қайда қышылағанның Көрсетті мен қазір аларға Ұнытмады, сылытмады Екі ерік арасын Жаннардағы сағышларыны Бәхіт нұрлы қабыласын Ұқта деймі, юқта деймі Язмыштан ұзалмасын Тілесәң, тілемесәң де Мені ұныта алмасын Яланмеймді ашу үйретмейм Күшлі болып талым қазір мен Жерім білән қайынар кесім Таулар жемірге әзір мен Ұнытмады, сылытмады Екі ерік арасын Жаннардағы сағышларыны Бәхіт нұрлы қабыласын Ұқта деймі, юқта деймі Язмыштан ұзалмасын Тілесәң, тілемесәң де Мені ұныта алмасын Тілесәң, тілемесәң де Мені ұныта алмасын Мені ұныта алмасын Телевизордан қарағанда яшьлек тауышы ұзақ барған шекелі тыйылса, менә мұнда басып тұрғанда 1 секунд ішінде өтіп кеткен кебек. Менә хәзерде әлі қойшаңына 11-ші орынна айтып маташайды, менде 6-ші басқышқа да келіп жеткенбіз. Қаршы алығыз Эльшат Хамадиев. Зульфия, Алмаз. Ұзын сөздің қысқасы. Міне. Зульфия, нәрсе ол? Қоя. Марсель, айда хәл итәбез мұны. Марсель, менің таныштарым бар, айда хәл итәбез. Барып қайтам. Өпкәләту жеңіл, кешіруі ауыр Қайшағында мүмкін түгел Айрылулар жеңіл, қауышулар ауыр Қайшағында мүмкін түгел Қиялны жеміргәш, жанарны кеміргәш Сен миңа, мен сиңа бір кім түгел Юларда айрылғаш, қанатлар қайрылғаш Сен миңа, мен сиңа бір кім түгел Қиянат ол жеңіл, туғрылық ауыр Қайшағында мүмкін түгел Алдаулары жеңіл, ышандыру ауыр Қайшағында мүмкін түгел Қиялны жеміргәш, жанарны кеміргәш Сен миңа, мен сиңа бір кім түгел Юларда айрылғаш, қанатлар қайрылғаш Сен миңа, мен сиңа бір кім түгел Аралар үзілген Үмітлер
жаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа, беркем түгел. Юлларда айрылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа, беркем түгел. Юлларда айрылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа, беркем түгел. За здоровьем круглый год вас Чувашия зовет. Исцеляет на ура. Здесь природная вода. Хвалит весь честной народ. Волжский сероводород. В мир здоровья, красоты приезжай сюда и ты. Действуют сезонные скидки и спецпредложения. Имеются противопоказания. Необходима консультация специалиста. TMTV каналын карау бик әйбәт. Әмнә TMTV-ның социаль челтәрләренә язылу икеләтә әйбәт. ВКонтакте һәм Telegram сәхифәләре сезнең өчен эшләп килә. Рәхим итегез. Мин инде күптән язылдым, ә хәзер сезнең чират. Сүзне алга таба Элина Нишевага тапшырам. Дүртенче урынга менеп җиттек. Киләсе резидентыбызның булай ук өскә баскычларга әле менгәне юк иде. Аның өчен чын күңелдән шатлансагыз була. Үзе дә шиксез шатланадыр дип ышанып калам. Каршы алыгыз Лилия Мазитова. Соңгы вакытларда минем тормышымда ни генә эшләсәм дә каршылыклар килеп чыга башлады. Миңа ни эшләргә? Сезнең барлык проблемаларыгыз шишәр өчен сезгә хәлләрем минем яхшы, хыяллар минем якты дип яшәргә кирәк.
Хәзер игътибар. Беренче ишлек медальләр яулаган җырчыларны горурлык хисе белән игълан итәргә мин әзер. Мөхтәрәм телевизор караучы дуслар, каршы алыгыз. 3нче урын бу атнада Эдуарда Магдеевага китә. Хәзер хөрмәтле вә яраткан караучыларым, шулай ук игътибар. Икенче баскыч. Анда безне бу атнада шәп җырчы көтеп тора. Сызгыра каршы алыгыз. Икенче урында Эльвир Габдуллин. Ошып, бу тагы бер көз җитши бит. Әллә ялтып кайтабыз без фиткәштән алды. Нинди юл йорты инде ул? Ул да эшлеккә кирәк. Яра, җавабыса балыкка киттем.
Кайчакларда унутабыз хисләрне. Икебез ике почмакта уздырабыз кичләрне. Шундый матур айлы кичләр, бергә юлдыз санарлык, юкка узмас гомерләр, сөюләрдә янарлык. Шундый матур айлы кичләр, бергә юлдыз санарлык, юкка узмас гомерләр, сөюләрдә янарлык. Читкә карап чәй эчәбез, арада куе томан, татлы балда ачы кебек кайнар чәй, салкын сыман. Шундый матур айлы кичләр, бергә юлдыз санарлык, юкка узмас гомерләр, сөюләрдә янарлык. Шундый матур айлы кичләр, бергә юлдыз санарлык, юкка узмас гомерләр, сөюләрдә янарлык. Сөю кадрен белеп яши, узмасын ялгыз кичләр, булсын бары араларда сөюле кайнар хисләр. Шундый матур айлы кичләр, бергә юлдыз санарлык, юкка узмас гомерләр, сөюләрдә янарлык. Шундый матур айлы кичләр, бергә юлдыз санарлык, юкка узмас гомерләр, сөюләрдә янарлык, юкка узмас гомерләр, сөюләрдә янарлык. Беренче урынны әйтер алдыннан барлык клипларны тагын бер кат карап үтик. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик көткән менә өчен. Тормыш баскычлары, Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Сине көтеп чыгам озын юлга, тик бураннар гына кире бара. Төшермикче күңелләрне, яшингел алга карап, дошманга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап.
Суытмада, суытмада, екі ерек арасын. Жаннардағы сағышларны бақыт нұрлы қабыласын. Қиялны жиміргәш, жанарны киміргәш, сен миңа, мен сиңа бір кім түгел. Юлларда айрылғаш, қанатлар қайрылғаш, сен миңа, мен сиңа бір кім түгел. Күпме ялар тәнде, яшырма хисләрем. Сүзсіз мине аласың, сенің саф йөрәгем. Хәлләрем минем яхшы, хыяллар минем якты. Дыя ул мине йөрәгемне, хисләрем тулы бакты. Yürəgim bilirdi, işlətdin ikənsin, yoxlağan gülüm. Шундый матур, айлы кичләр, бергә юлдыз санарлык. Юкка булмас гомерләр, сөюләрдә янарлык. Яшьлек тавышы тапшыруының җиңүчеләрен каршы алырга әзер булсагыз, куллар чаба башласагыз була. Бу атнада беренче баскычта күркәм гаилә, җырлы гаилә. Каршы алыгыз яшьлек тавышы тапшыруының җиңүчеләре Рамил һәм Рамилә Хәйретдиновлар. Күзмегенә назлы булсалар да, серебезне җилләр белмәсен. Мин бәхетле бәхет шуша икән, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлык төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Язмыш җилләре дә йөрәкләрне сагыну сагыш белән телмәсен. Син минекәм минем, бәхетем син, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлык төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Салют, иптәшләр! Сез Кабаттан ТМТV каналында. Сезнең белән Кабаттан мин, Зилә Сәбитова. Һәм без бүген яшьлек тавышы тапшыруында булган клипларны барлап, аларны төрле баскычларга урнаштырырбыз. Телевизорның тавышын катырак ачып, минем белән рәхим итегез. ТК
тапшыруны тіке жыршы ашып жіберге тиеш. Шуңа күрә ұзын сөзнің қысқасы, қаршалығыз 11-ші басқышта бұл атнада тіке Валерий Назаров.